Рәхмәт, Аллакаем, биргән байлыкларың өчен, биргән фәрештәләрең өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, дүрт саным төгәл булган өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән уңышларың, сөенечләрең, биргән нигъмәтләрең өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, хатын-кыз булып туганым өчен, мине яратканың, саклаганың өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, таза булганым өчен. Аяк кулларым хәрәкәттә булган өчен. Рәхмәт сиңа, күзләрем яхшы күргән өчен, колакларым яхшы ишеткән өчен. Рәхмәт сиңа, тәмле чылтырап аккан суларың өчен, биргән ризыкларың өчен. Рәхмәт сиңа, сайрап торган кошларың өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән җылы кояшың, якты нурлы айлы кичләрең, йомшак кына искән җилләрең өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән тыныч төннәрең, якты көннәрең, сызылып аткан таңнарың өчен. Рәхмәт сиңа, Бәләкидән, туганнан башлап әйтәсе рәхмәтләрнең рәхмәте өчен. Рәхмәт сиңа, мине тәрбияләгәнең, иркәләп йоклатканың, кадерләп уятканың өчен, биргән бәхетең өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән бүләкләрең, йөзем, холкым өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән кадерле әти-әнием өчен, балаларым өчен, абыем, сеңелем, энем өчен, бөтен барлык туганнарым өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән зиһенем, акылым өчен. Рәхмәт сиңа, биргән догаларың, биргән сүрәләрең, Тылсымлы Рамазан ае өчен. Рәхмәт сиңа, Аллакаем, биргән зәңгәр матур күкләрең өчен. Рәхмәт сиңа, биргән яңгырларың, яудырган карларың, бураннарың өчен. Мең-мең рәхмәт сиңа, Аллакаем, шушы матур җирдә яшәгәнем өчен.